Матур көз фасылының нәк уртасы килеп җитте, дуслар. Миннән сиңа сәлам тапшыруы үз эшен дәвам итә. Иске Атлаш авылында туып үскән, хәзерге вакытта Павловка бистәсендә яшәүче Хасьянов Рушан Рәшитович бүген 14 октябрь көнне үзенең матур туган көнен каршылый. Аны бу истәлекле гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Альбина, кызы Сабрина, әнисе Загидә Мусиевна, әтисе Рәшид Яхеевич, Яңа Терешка авылыннан кайнанасы Гөлфия Загидулловна, кайнатасы Вәсим Расимович, балдызы Алина, әбиләре Зәкия Сабировна, бабалары Расим Зиннәтуллович шын күңелдән котлыйлар. Безнең улыбыз 1991 елның 14 октябрендә гаиләбездә икенче улыбыз булып дөньяга туды. Барча балалар кебек үк Рушаныбызның да теле әни һәм әти сүзләре белән ачылды. Хәзер инде озак еллар үтеп, ул үзе гаилә корып, әти булырга өлгерсә дә, безгә шундый ук нәни, ягымлы, төпчек балабыз булып кала. Улыбыз 1998 елны беренче мәртәбә мәктәп ишекләрен ачып керде. 11 ел укыган дәвердә ул безнең йөзебезгә бер дә кызыллык китермәде. Рушаныбыз мәктәп бусагасыннан ук армия сафларына китте. Йөрәгебез ут эшендә торып, без балабызны 1 ел көттек. Аның сау исән, үз аяклап кайтканы безгә бик зур куаныч, шатлык булды. Хәзер инде Рушаныбыз полиция хезмәткәре булып эшли. Үз гаиләсе белән безне гел шатландырып яшиләр. Котлы булсын балам туган көнең, нурлар шәшсен һәр чак йөзләрең. Кайгы хәсрәт күрми бәхет белән үтсен синең килер көннәрең. Син безнең таяныч, ышаныч булып, матур гына яшәп киләсең. Күңелләргә бетмәс бәхет хисе, шатлык, куанычлар бирәсең. Сөйкемле тормыш иптәшем, җаным, яраткан әтикаем. Сине без, яраткан кызларың, ихлас күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, шымырт чәчкәсе дә бәхетләр, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Син безнең таянычыбыз, сакчыбыз, сабыр, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерлебез син. Танышу көннәребез һаман да исемдә. Син әле дә шундый ягымлы булып каласың. Хәзер инде без әти-әни сүзләрен үз балабыздан ишетеп куанабыз. Ходай насыйп итсен сиңа алдагы көннәреңдә дә сәламәтлек белән гомер итәргә. Безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Һавадан йолдыз, алтын таулар бүләк итәлмим сиңа. Сине бәхетле итә алсам, бары шул җитә миңа. Яхшы әти дә син, яхшы ир дә, без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, туган көнең белән котларга. Синнән күчкән яктылыктан нур сиберә тирә-юньгә. Кайгы хәсрәт күрми генә яшик шулай бергә. Ак бәхетләр сиңа юлдаш булсын, үткән чакта гомер юлларын. Онытма син, авыр минутларда сине аңлар кеше мин барын. Хөрмәтле киявебез, син безгә үз улыбыз шикелле бик якын һәм кадерле. Балабызны синең кулга биргәнебезгә бер генә көн дә үкенгәнебез юк әле. Алда да Ходаем сезгә тигез, матур гомерләр насыйп итсен. Эшеңдә уңышлар, гаиләңдә тынычлык һәм мәхәббәт тантана итсен. Киявебез туган көнен каршылый менә бүген. Каралтмасын иде Раббым бер кайчан аның күген. Бәхет күлендә икәүләп алар йөзсеннәр иде. Сезгә Раббым иң зур бүләк, матур гомерләр бирде. Кадерле Рушан Рәшитович, бар якыннарыгызның теләкләренә кушылып, без дә сезне матур туган көнегез белән котлыйбыз һәм бүләккә күркәм җырда юллыйбыз. Гомерлеккә сине сайладым, синең
üçün yürür yollarımda, bulbul kuşlar bulup sayrarmın. Nazlı diller arasında kurkem, en sulu irkem sen bugün. Yazmışımны sana bağışladım, turmuş yaşagın bitsin diye. Nazlı diller arasında kurkem, en sulu irkem sen bugün. Yazmışımны sana bağışladım, turmuş yaşagın bitsin diye. Yılmayuың meni nazlaganda, күкләремдә кояш кабына. Янарымда син булмаган чакта, күңлем сине эзләп сагына. Назлы гөлләр арасында күркәм, иң сылу иркәм син бүген. Язмышымны сиңа багышладым, тормыш яшәгән бит син дия. Бәхетле мин синең белән иркәм, син дип кенә тибә йөрәгем. Күңелемнең түрләреннән чыккан сөю җырым сиңа бүләгем. Назлы дилләр арасында күркәм, иң сылу иркәм син бүген. Язмышымны сиңа багышладым, тормыш яшәгән бит син дия. Назлы гөлләр арасында күркәм, иң сылу иркәм син бүген. Язмышымны сиңа багышладым, тормыш яшәгән бит син дия. Назлы гөлләр арасында күркәм, иң сылу иркәм син бүген. Язмышымны сиңа багышладым, тормыш яшәгән бит син дия. Назлы гөлләр арасында күркәм, иң сылу иркәм син бүген. Язмышымны сиңа багышладым, тормыш яшәгән бит син дия. Язмышымны сиңа багышладым, тормыш яшәгән бит син дия. Тормыш яшәгән бит син дия. Тормыш яшәгән бит син дия.